Хөсни бик яхшы малай иде. Кызганычка каршы, куркыныч бер аварияга эләгеп, аның күзләре күрмәс булды. Шуңа да карамастан, Хөсни бер качанда төшенкелеккә бирелмәде. Киресенчә, ул бөтен кешегә башкаларның ярдәменә мохтаҗ түгеллеген исбат итәргә тырышты. Ул бер ялгызы үз авылларыннан шәһәргә кадәр барып кайта ала иде. Көннәрдән бер көнне Мортаза исемле авылдашларының берсе Хөснины кытыртып, аның белән шаярырга уйлады. Шул рәвешле ул Хөснигә булай дип мөрәҗәгать итте. Хөсни, әйдә ярышабыз. Кайсыбыз шәһәргә беренче булып барып җитә? Хөсни бу тәкъдимне җитди санап, әйдә, диде. Тик әгәр мин җиңсәм, син миңа үзеңнең курткаңны бирәсең дип шарт куйды. Мортаза шаркылдап көлде генә. Әгәр җиңсәң, ул синеке, диде. Хөсни шул арада икенче шартын да куеп өлгерде. Ярышның вакытын мин билгелим, диде. Мортаза үзен җиңгәләр дип һич кенә дә башына китерми иде әле. Шуңа күрә ул, теләсә нинди шартлар куя аласың, дип җавап бирде. Дөм караңгы төнне алар икесе дә урман эченнән барган сукмак буйлап шәһәргә таба чыгып киттеләр. Хөснигә көн дә ни, төн ни, ул инде караңгылыкка тәмам ияләшкән иде. Әмма Мортаза юлның бу кадәр авыр буласын көтмәгән иде. Ул бик тиз адашты, чокырларга мәтәлеп төште, агач ботаклары аның йөзен тырнап бетерде. Шәһәргә ул Хөснидән ярты сәгать соңрак барып җитә алды. Әгәр Мортаза пәйгамбәребезнең насихатын истә тутса, ул кадәр тәкәбберләнмәгән булыр иде. Хәдистә булай диелгән: Аллаһ Тәгалә миңа булай дип боерды: игелекле булыгыз, беркем дә үзен башкалардан өстен куймасын.